Сәләмәтсез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Милләт язмышы, аның үткәне, бүгенгесе, киләчәге, буларның барысы да татарлар тапшыруында. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Шамил Бикмаев. Күп күрелде, күп эшләнелде, күп тырылды Аллага шөкер. Шулай инде кирәк дә калдырырга да ни булса инде. Хуҗа Хәсән авылында татар керәшеннәре музее эшчәнлеге. Халкыбыз бердәм, бер кемгә дә, типтәргә дә, мишәргә дә, керәшенгә дә аерылырга тиеш түгел. Без барыбыз да бер татар милләте. Яңа тормышка, яңа караш. Һәркем тылсымчы була ала. Моның өчен үз-үзеңә ышану һәм әледән-әле ми күзәнәкләренә профилактика ясау кирәк. Казакъстандагы чыршы бәйрәме олысында кечесендә җыйды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгеннән сезгә Мордовияга булган сәяхәтебез турында сөйли башларбыз. Республикада 45 мең татар яши, Шамил Бикмаевны Мордовияның төп татары дип саныйлар. Ул эшмәкәр, хәйрияче, җәмәгать эшлеклесе, күптән түгел 80 яшьлек юбилеен билгеләп үткән. Үз гомерендә күп михнәтләр күрергә туры килә аңа. Тик ул барлык киртәләрне узып чыгып, зур уңышларга ирешә. Шәхесләр сәхифәсендә Мордовия Республикасыннан Шамил Бикмаев. Ул Мордовияның төп икътисадчысы, республиканың атказанган эшмәкәре, биредә беренче акционерлык җәмгыяте төзүче, Аксакаллар шурасы рәисе, татар халкының милли мәдәни үсешендә зур өлеш кертүе өчен Бөтендөнья татар конгрессы премиясе лауреаты. Заманында Мордовия югары советы депутаты һәм республика башлыгы киңәшчесе дә була. Саны китсәң, бер көн җитмәс иде. Мин тормышымда кемгә дә ышанмыйм, үземә генә. Шулай итеп, һәрбер кеше үзенә ышанса, үзен тотса, кемгә ышана кирәкме, кемгә ярдәм кирәкме? Ярдәм итәргә блогым ятимнәргә, инвалидларга, Абдуллаев 2007 елны депутатом не стал, думал, значит, создал фонд благотворительный, семья белән, улым, кызым, мин эчәү. Надо делиться, ярдәм кирәк. Алла биргән. Килдек, китәбез дә шулай ук. Безнең алып китмәсен. Барысында үз куллары һәм тырышлыгы белән булдыра ул. 1941 елда Ләмбрә районы Аксен авылында туа. Шамил Бикмаев туып бер атна үткәч, әтисе сугышка киткән. Әнисе 3 бала белән Салам түбәле йортта бер үзе кала. Әтиләре сугыштан кайту бәхетенә ирешә. Тик Шамилгә 15 яшь булганда әтисен аның күз алдында үтерәләр. Моңа өстәп иләре яна. Тәрәздән сикереп чыктым, эстемдә күлмәгем янды. Балалар чыктылар, нәни чыкты. Bir нәрсә kalmadı. Язанды. И вот ул 12 июньдә 57 елны. Иртә белән подготовка мне оказались 4 бала, они миңа иртә белән кем тапочка бирде, кем күлмәк бирде, фуражка. Абыем инде дядя була әниемнең браты, велосипедын бирде, 10 километр кирәк барырга, икенче авылга экзамен бирергә. Янгын булганнан соң икенче көндә имтихан бирәсе бар. Бер малай җилкәсенә никадәр авырлык төшә. Ул бик яхшы укыган, тик булган хәлләр эзсез узмый. Имтиханда билет ала да, тик торганда станциягә чаба. Физик укытучысы аны рельслардан табып алып кайта. 16 яшендә инде Шамил Бикмаев колхозга эшкә дә чыга. Шул вакыттан бирле бер туктаусыз хезмәт итә ул. 1 елдан вербовка белән Себергә урман кисәргә алып китәләр. Кайткач йөк бушатучы булып эшли. Аннан слесарьлыкка укырга дип җәй башында ук Карагандага китә. Июнь, август, ич ай торырга кирәк. Ярый, Аксенбай дикесен. Бер ай тордым, машалла. Курткамны саттым чыгып базарга. Аж юк. И вот шел в Корсявин, нигде аксиптарсем, оно бесплатно что-то на гособеспечение. Она никак китере демига, казать рог. Урлаган минде, сураган да белмим инде.
Ачлыктан тилмергән малай эшкә керергә була. 17 яшь, шахтага алмыйлар. Мәдәният сараена бара. Шамил Бикмаев бүгенгедәй хәтерли. Анда аны Надя исемле вахтер ашата. Бу бурычны киләчәктә кайтарырга сүз бирә ул. Тик башка күрешә алмаганнар. Авыр вакытында яхшы кеше очравы аның гомеренә юнәлеш бирә. Алар өмір миңа бирделәр. И аларга ничек бит абылда дол бирергә. Ала мин укыдым, şey булдым, эшләргә тырдым, мал бар дип. И так как мин алар юк инде долгын бирәлмим, мин Акмыш инде пенсияга чыктым 20 ел тому назад. Создали фонд благотворительный. И беренче айдан дибар пенсиямны биреп фондга кешеләргә дәмитәм. Чөнки минең кебек кешеләр аз түгел хәзердә. Ярдәм көтәләр. Үз вакытында хәтта кадак турайтучы да булырга туры килә. Аннан Саранскига слесарь булып кайта. Слесарем эшләдем, техник-конструктор, механик, мастер цеха, старший инженер, конструктор, механик цеха, замглавный механик завода, начальник цеха, главный механик завода, потом начальник строемонтажного управления, аннан да кооперация монтажный. Вот что минем непрерывным стажом бер туктамый эшләдем. Бер туктамый эшли һәм бер туктамый укый ул. Казанда, Мордовиядә, Мәскәүдә белем алган, аспирантура тәмамлаган. Нинди генә проблемам булмаса да, әйдәмне күрмиләр. Хатырым кайсында күргәне юк, мине унывающим. Сложные вопросы в производстве, бег сложные. Никогда. У меня все хорошо. Все нормально. Хатыны белән 60 елга якын бергә, кызлары һәм уллары бар. Заводта эшләгәндә танышалар. Министрлыктан эшләдем, ул изоляциядә. Безгә 20 яшьләр. И бер елдан соң үзенә назначил мне свидание үзенә. Только 62 елны 17 апрельда свидание назначил. Да, она мучилась, я мучился, я не знаю. И вот 17 апрельда свидание ясадык беренчегә. И вот этот беренче августа расписались. С Шамилем на заводе встретились, я уже о нем много слышала, знала, и он мне заочно нравился. А уж когда пришел на завод, и я узнала, что Шамиль Бикмаев, аксенский парень, он мне очень понравился. Ул бөтен кешегә ярдәм итәдер, аланнарын яратып торадыр, онукларын яратадыр. Вообще да, бик яхшы кеше. Шандый кешеләр күбрәк булсайды, дөньяда үнгә булыр иде. Бер нәрсәгә дә үкенмим, тик кайбер мизгелләрдә үз-үземне тотышымны гына үзгәртер идем ди. Кызулыгы, хисләргә бирелүе, туры сүзлелеге еш зыян сала. Бик авыр торышка дөрес юл белән бен тормышта. Особенно Советский вакыт торганда совет партия система шундай иде. Он так күбесе яхшы иде, 80% яхшы кешеләр иде, граммный. Но система была такая подхалимничать, торжга, какие-то игры. Мин статья-то бин, а мы, я тем более стал механик, руководитель монтажного управления, это всегда и надо крепкие слова даже. У нас так, да, нет. Мордовия югары советында депутат булганда да хезмәт хакының 25%-ын физик мөмкинлекләре шиклеләргә биреп барган ул. Хәзер дә халыкка хезмәт итә. Мәчетләр төзүдә булышкан, иң мөһиме мәгариф һәм мәдәниятне күтәрергә кирәк ди. Заманында якташлар Мордовия татарлары милли мәдәни мөхтәриятын оештыра һәм аның рәисе була. Моңа өстәп татарлар мәдәният йортын ача. Биредә башка халыклар да еш кына җыела икән. Бу йортны ачылды 1 ел тому назад. Тезедем үзен bir 5-6 yıl. Биредә минеки производственный цех иде, станки, кран стояли, все реконструировал, построил, был зал, концертный зал на 200 посадок мест. Күп күрелде, күп эшләнелде, күп тырылды Аллага шөкер. Шулай инде кирәк биредә
калдырырга да не болса эшләргә кирәк. Шамил Бикмаев караучысыз, йорт-җирсез калган өлкәннәр өчен дә бина булдырган. Хәзер андагы эшне җайга салу белән мәшгуль. Биредә төрле төбәкләрдән килеп яшәргә мөмкин булачак. Мордовияның төп татарының милләттәшләребезне белемле итеп күрәсе килә. Шуңа да ул шәхси китапханәсен дә ачкан. Бу хакта әле без киләсе тапшыруларда сөйләрбез. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Саранск, Мордовия Республикасы. Хәзер юлыбыз Татарстанның Кайбыш районы Хуҗа Хәсән авылына. Төгәлрәк әйтсәк, бу салада урнашкан Тау ягы татар керәшеннәре музеена. Ул республикада беренче шундый музей. Аны нигезләүче һәм төп иганәче Хуҗа Хәсән авылында туган, хәзер Казанда яшәүче төбәк тарихчысы Вячеслав Данилов. Бер ел элек ачылган музей бүген ничек яши, нинди яңалыклары, проблемалары бар? Теманың дәвамы Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. 2020 елның 2 октябры Хуҗа Хәсән авылында Тау ягы татар керәшеннәре музее ачылышы. Ул шәхси акчага төзелгән, нигезләүче һәм төп иганәче Вячеслав Данилов. Аңа финанс яктан улы Эмиль Данилов һәм Кайбыш районы җитәкчелеге булышкан иде. Әлеге тантаналы вакыйгадан соң инде 1 елдан артык вакыт узып та киткән. 2021 елның декабрь ае һәм без янәдән шушы музей каршында. Тик бу юлы килүебез шатлыклы уңайдан түгел, музейның язмышы хәл ителә. Әмма безне халык авырлыклар алдында тиз генә бирелеп моңсуланып утыручылардан түгел. Бүген дә кунакларны Хуҗа Хәсән мәктәбе коллективы дәртле җырлар, биюләр белән каршы алды. Кунаклар дигәнебез тарих фәннәре докторлары Фәйзел Хак Ислаев, Илдус Захидуллин, Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Вахит Имамов, безнең Мираж журналының баш мөхәррире Ләбиб Лерон һәм Вячеслав Данилов үзе. Очрашу музей белән танышудан башланды. Биредә авылның данлыклы шәхесләре, Хуҗа Хәсәннең хезмәтчеләренә багышланган стендлар, йорт, хуҗалык җиһазлары, татар керәшеннәренең киемнәре хакында материаллар тупланган. Менә керәшеннең соңгы елларда киеп җире торган жылы киемнәр шу. Әллә инде киемнәр күрсәтеләр атып. Менә алар. Ул шул татар киеме. Хуҗа Хәсән тарихына багышланган документлар да бар биредә. Безнең авыл шул 14нче гасыр ахырларында Аксак Тимер Алтын Урданы тармар иткәннән соң килеп утыргандыр дип фикер йөртә бездә. Тарихка килеп карасак инде бу авыл 1740-1750 елларда шукландырылган дип санала инде. Монда үзенең мәчете дә булган диләр, аның урыны да билгеле. Шуннан соң авыл керәшен авыл дип санала инде. Авылда электән үк татарлар яшәгәнлеген тәгаенләүче тагын бер факт — ул борынгы зират. Гомумән, моны раслаучы документлар да Вячеслав Данилов тарафыннан шактый күп тупланылган. Менә монда бит күп материаллар. Шукунганчын индисем булган, шукундаргасан покрешение дип, анда исем куйганнар, алар барсы да бар. Вакиллар бар алар. Татар ислам кабул иткәнче без шукунган идек дигән кешеләрнең авызын жабыр өчен шундый нәрсәләр барында. Менә бу музей безнең кем булуыбызны, борынгы тамырларыбызны барлый торган урын. Монда һәр кеше үз сорауларына җавап таба алыр иде. Тик әле биредә башкарасы эшләр шактый күп, ди Вячеслав Данилов. Әлеге музей 2018 елда төзелә башлый. Экспонатлар авыл халкы белән берлектә тупланыла. Мине хәзер музейның алдагы язмышы борчый. Төрле җиһазлар белән баетырга кирәк. Ләкин пенсия акчам җитми. 85 яшем белән барам. Миннән соң бу музей белән ни булыр? Татарстан Республикасы Милли музейның бер бүлеге итеп аларга тапшырырга дигән фикер туган иде. Безнең як тарихчылар ягыннан тикшерелмәгән. Шуңа кызыклы булыр дип уйлаган идем. Шукындыру сәясәте дә нәкъ менә безнең яктан башланган бит, ди Вячеслав әфәнде. Мөрәҗәгать итеп карадыгызмы соң? Беренче җавап булдымы? Карадык. Мыскыл иттеләр. Җавап килде шулай итеп. Без хат язган идек. Республиканың каймаклары, президентыбыз Ислам Дугалешка. Шушы хатлар бүлегеннән бер кем белән киңәшмичә дә яңадан моны җибәргәннән Министерство культурага. Мин аңа кадәр Мәдәният министрлыгында булган идем. Мин президентның Терентьев бүлегендә дә булган идем. Алар белән канәгать булмыйча бит инде без шушы хатны яздык. Аларында язып җиргән кәгазен инде бар үзем белән дә. Татарстан Республикасында аның министрлар кабинеты тарафыннан кабул иткән карарда 2024 елга кадәр
музейлер саны халыкны канәгатьләндерик дип язылган. Шулай булгачтан акча ягында исәпкә алсак, 24 елга кадәр бу музейны кабул итә алмыйбыз. Шулай булгачтан экспонатларыбызны Казандагы Емельянов центры аның выставочный залына барып издат итәм итмәгән. Бит бу бинаны миннән сорап йөриләр. Сат, Чуаш музее ясыйбыз дип әйтәләр. Минем намусым кушмый, горурлыгым, татарлыгым кушмый ди Вячеслав Данилов. Халыкның фикерен беләсе килде. Алга таба нишләргә? Шуңа бүгенге очрашуны уздырырга булдык ди ул. Чарага Казан кунакларыннан башка Хуҗа Хәсән авыл җирлеге башлыгы, Кайбыш район җитәкчелеге вәкиле дә килгән иде. Менә бу музейны үз канаты астына алу мөмкинлеге бармы Кайбыш районының? Кайбыш районында безнең менә монда да әйтелеп кителде. Дотационный район булганга күрә, безнең акчаларыбыз бик юк шул. Без бу музейны үзебезнең муниципаль район музей итеп кабул итә алмыйбыз. Бит бер дигән авыл туризмы маршрутын эшләп булыр иде. Борындыкка төшкәчтен тиле атлар фермасы, анда комуз. Хәзер бу якка Зия елгасын бу якка чыккачтан балык күлләре. Аквабешкә килгәчтен Орион муниципаль музее. Аннан шунда Гали Кайвицкийның музее. Аннан чыккачтан Подбережье авылына килеп җиткәчтен Русский подворье дигән шулай бер комплекс бар. Аны карап була. Аннан шу Турмийский Торму авылына төшкәчтен, Шикәүле авылга төшкәчтен, анда ул князь Пожарскийның дачасы булган. Анда кирип була. Шунда ук шукандыру урыны дигән купели бар. И анда тора элекке часовня нигезенә тора. Аннан соң монда безнең авылга килеп, менә шу музейны карап, музейдан соң безнең изге Хуҗа Хәсән безнең зиратына барып, табынып та килеп була. Бу цел үзенә бер маршрут. Менә шуны шушы мәдәният министрлыгында эшләгән кешеләр аңлап җиткерсеннәр. Алга таба үзем исән чакта соңгы пенсия акчасына булса да музейны тутачакмын ди ул. Безнең менә халкыбызның бердәмлеген һаман да безгә оештырып торырга кирәк. Ул менә перепис вакытында гына проблема түгел. Ул һаман да эш алып барылырга тиеш. Һәм ул эшнең иң үзәге менә бу музей. Без инде мен инде Вячеслав Владимирович белән сөйләшкәч һаман әйтәм инде 20 ел элегрәк кирәк булган безгә. Тагын да күбрәк җиһазлар туплаган булыр идек, мәгълүмат туплаган булыр идек. Шулай да Вячеслав Владимировичның эше уңай дип бәялим. Безнең Татарстанда бүтән керәшен музее юк. Менә бу беренче инде зур өмет бирә торган музей. Моны шуңа күрә Мәдәният министрлыгы да башка кешеләр дә үзләренең өлешен кертеп, тиешле югарылыкка күтәрүдә һәм финанслауда хәзер эшләргә тиеш. Чөнки бундай инде фәлән миллион сум акча тотып төзелгән музейны ниндидер авыл советы карасын дип калдырга ярамый, безнең җитәкчеләр андый мәнсезлек күрсәтергә тиеш түгел. Гөлия Садыкова, татарлар, Кайбыш районы. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Яңа тормышка яңа караш. Һәркем тылсымчы була ала. Моның өчен үз-үзеңә ышану һәм әледән-әле ми күзәнәкләренә профилактика ясау кирәк. Казакъстандагы чыршы бәйрәме улысында кечесен дә җыйды. Кешелек бер урында тормый. Кичә галәмгә очкан ракеталар таң калдырса, бүген инде ул гадәти күренеш кебек кабул ителә. Тулы бер виртуаль дөнья, интернетта көндәлек тормышының коралына әйләнде. Соңгы арада баш мие белән бәйле нейротехнологиялар киң җәмәгатьчелек игътибарын яулап алды. Аеруча нейрографика алымнарын кулланучылар саны арта. Милләттәшләребез заманнан артта калмый. Уфада яшәүче татар хатыннары махсус рәсемнәр төшерү ярдәмендә алдагы елга план төзүгә җыелды. Ми күзәнәкләренең иҗади эшчәнлеген хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова тикшерде. Җиде ел элек барлыкка килгән нейрография тормышны трансформациялауның иҗади методы.
Бүгенге көндә нейрография тиз үсүче психологик алымнарның берсенә әверелде. Аны хәтта балалар да үзләштерә ала. Метод фәнни нигезләнгән һәм исбатланган. Махсус рәсем төшерү ярдәмендә ми күзәнәкләре яки нейроннар эшчәнлеге көчәя һәм тормышта үзгәрешләр башлана дип фараз кыла белгечләр. Алар фикеренчә, кагазда барлыкка килгән фигуралар һәм линиялар юнәлеше кешенең эчке дөньясы турында да күп сөйли. Кызлар, хәзер фломастерларны алыгыз. Каягызның астында бер линия сызабыз, ул безнең ел линиясы була. Озак еллар бизнес өлкәсендә эшләгән Уфа татары Индира Үзбәкова декрет ялга чыккач психолог һөнәрен үзләштерә. Бүген шәхси консультациялардан тыш арт-терапиягә зур игътибар бирә ул. Нейрографика белән кызыксынучылар өчен махсус очрашулар оештыра. Нейрографика сүзе ике өлештән тора. Нейро ул безнең нейросистема турында, баш мие турында бит инде. Безнең баш миен тиешле тәрбиядә һәм игътибарда тотсак, ул безнең мөгъҗизәләрне безнең тормышка ашырырга мөмкин. Гүзәл затларның чираттагы очрашуы киләсе елга план яки нейроплан төзүгә багышланган. Вакыт линиясын сызу белән ак беттә образлар барлыкка килә. Һәркем максатлар исемлеген төзеп, хыялларына чумып рәсем төшерә башлый. Белгечләр сөйләвенчә, бу вакытта баш мие үз сурәтен тәкъдим итә. План kurу ул үзеңне дисциплинага өйрәтү һәм үзеңнең максатларына ирешү. Шулай итеп, бу методны кулланып, без баш мие белән аның телендә сөйләшәбез, образ телендә. Арт-терапия вакытында гүзәл затларның борчулы уйлары юкка чыга. Ягымлы йөзләрендә елмаю кабына. Нергә әлеге вакытта бик кызыклы. Мин андый яңа әйберләрне яратам. Үзеңнең бит инде икенче яктан ничектер ачык була мондый җирләрдә. Шуңа күрә мергә бик кызыклы һәм результатын белербез ала берсә. Минем теләкләрем бик күп. Мин бик ышанам, что алар скоро исполняться итәләр. Соңгы елларда нанотехнология заманында ми күзәнәкләренең эшчәнлегенә аеруча зур игътибар бирелә. Белгечләр фикеренчә, әкиятләр юкка барлыкка килмәгән, һәркем тылсымчы була ала. Моның өчен үз-үзеңә ышану һәм әледән-әле ми күзәнәкләренә профилактика ясау кирәк. Нейрографик план әзер, нәтиҗәләрен ел дәвамында күрербез. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Яңа ел алдыннан илебездә һәм аннан читтә яшәүче милләттәшләребез күркәм традицияга әйләнгән бәйрәм очрашуларына җыела. Казакъстанның Нур-Султан шәһәре татарлары да Чыршы бәйрәме дип исемләнгән яңа ел чарасын оештырдылар. Бәйрәмне өлкәннәр дә, балалар да зарыгып көтте. Сүз Әдилә Төгбәтовага. Исәнмесез, якын дуслар, хәерле көн, кадерле кунаклар. Башкаланың дуслык йортында яңа елны каршыларга таң татар башкорт үзәге вәкилләре һәм активистлары җыелды. Милләттәшләрне якынлашып килүче бәйрәм белән Татарстан Республикасының һәм Казакъстан Республикасының атказанган рәссамы Камил Мулашев котлады. Бәйрәм белән тәбрик итәм. Киләчәк 2022 ел өчен зур исән саулык ва уңышлар алып килсен. Шараны оештыручылар дуслык халык ансамбле матур һәм истә калырлык программа әзерләделәр. Бүген инде шундый бөтенебездә шат, шушындый бәйрәмне үткәргәнгә. Бөтенебезгә дә телим инде мин шундый сәламәтлек, зур гына бәхет. Бәйрәм концерт барышында дуслык халык ансамбле, йолдызлар балалар ансамбле, шулай ук татар башкорт мәктәбе укучылары башкаруында татар халык җырлары яңгырады. Ә бәйрәмнең иң кечкенә катнашучылары Кош бабай өчен шигырьләр укыдылар. Бүген безнең центрда бик матур бәйрәм үтте. Бу бәйрәмдә безнең балалар да катнашты. Мин барыгызны да яңа ел белән котлыйм. Бәйрәм белән дуслар.
Концерттан тыш оештыручылар балалар өчен татар милли уеннары үткәрделәр. Шулай итеп, балалар ат чаптылар һәм капчык киеп йөгерделәр. Ә өлкән кунаклар өчен көянтә һәм чиләкләр белән йөгерү бәйгесе әзерләнгән иде. Апалар арасында да үз көчләрен сынап карарга теләүчеләр күп булды. Катнашчыларның һәрберсе биеп көлеп үз осталыкларын күрсәтте. Казакстанда әрқашанда бүкіл ұлттың өкілдері тату тәтті, берекелі, мерекелі, достықта өмір сүрсін, әрқашанда тек қана бақытты болсын. Менә шулай чыршы бәйрәме дустанә һәм җылы атмосферасында узды. Балалар белән әниләре, әтиләре, әбиләре, бабалары килеп, барыбыз да бергә чыршы әйләнәсендә җырладык, биедек, күңелле шигырьләр сөйләдек. Яңа елларда тагы да шулай күрешергә язсын безгә. Бүген бик матур, яхшы бәйрәм үтте. Татар үзәгенә бик зур рәхмәт. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казахстан. Бүгенге менә шулар, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, хәбәрләшеп яшик. Иртәгә кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.